РФ. Миссия проекта – беременность должна пройти так, чтобы ее хотелось повторить. Район үзәк дәваханәсенә йөкле хатын-кызлар чакырылган. 7 октябрьдә алар өчен бәйрәм узды. Бу чара демография илкүләм проекты буенча оештырыла. Яңа датаның үзенчәлекле булуын үз чыгышында башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев та билгеләп үтте. Дай Бог вам хорошо преодолеть этапы беременности и родить на свет замечательных детишек, которые станут, конечно же, будущим нашего муниципалитета, нашей республики и нашей страны. Еще раз с праздником. Праздник действительно уникальный. Хорошо, что его кто-то придумал, нашел для того, чтобы восхвалить вас за то, что вы делаете, то, что вы увеличиваете нашу нацию, рождаете таких замечательных детей, а потом они превращаются в уникальных, замечательных взрослых. Район үзәк дәваханәсендә 100дән артык хатын-кыз йөклелек буенча исәптә тора. Булачак әниләрне һәр кайсы кайгыртылып, аерым игътибар күрсәтелә. Югары профессионализм, яхшы мөнәсәбәтләре өчен баш табиб Айдар Фатыхов, акушерлык бүлеге мөдире Виталий Егоров, табиб-акушер-гинеколог Ирина Исаева тормыш өчен Россия иҗтимагый хәрәкәтенең рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. Чарада шулай ук ЗАГС бүлеге җитәкчесе дин әһелләре чыгыш ясады. Булачак әниләр медицина һәм социаль ярдәм күрсәтү мәсьәләләре буенча белгечләрдән консультацияләр алды, иҗади коллективлар матур чыгышларын бүләк иттеләр. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, ЗЕИ хәбәрләре.